Яфрак ашадык, пычыткан ашадык, черек бәрәңге. Рәхмәт әле савыл башыннан бер кыз бала килә торган иде монда. Килгәндә басудан безнең басуда черек бәрәңге күп дип. Әйе. Яртышар капчык черек бәрәңге күтәреп килә торган иде. Савыл башыннан килде. Урактан кайткан вакытта хатын-кызларны көтеп ала якта, алар кайткач басуга менеп барыш башы җыеп пешә торган иде. Әйе. Шуны семечки итеп аша. Саулык, тазалык, иминлек телим инде мин. Исән сау карышмыйча әниләр белән, әни әтиләр белән тату. Мырлашмыйча, аларның сүзләрен тыңласыннар инде күбрәк. Тыңлап үтсәләр, эшләп үтсәләр, алар тәртипле булалар. Хөрмәтле ветераныбыз, илебездә кабат яз, кабат бөек Җиңү көне. Бәйрәм белән сезне! Сезгә күңел тынычлыгы, сәламәтлек, бәхет телибез. Бүгенге бәхет мәңгегә кояштай балкып торса, ил тынычлыгын саклаучы солдатлар исән булсын, күңелләрдә зур җиңүнең бар шатлыгы, бар яме. Ил күгендә күгәрченнәр, тынычлык билгеләре. Ихтирам белән шушы мәдәният йорты хезмәткәрләре һәм Тамчы ял клубына йөрүче кунаклар. Бүген май дип куйган әле монда. Әйе. Менә матур теләкләр яздык, Наилә апа, сезгә. Исән-сау булып, киләсе елларда да җиңү бәйрәмнәрен каршы алырга язсын. Шулай булсын. Әйе. Я Рабби, Ходаем. Ачлык булды инде. Нигә үлән чыккачтыннан инде тау кырыйларыннан, урман кырыйларыннан үлән җыеп, үлән чабып, шуны пычак белән итеп, шуны шупа итеп пешереп ашадык инде. Әти дә сугышта киткән. Без инде ике генә бала буласың. Мин олырак инде. Әнә Исламали 41 елгы, ул яшьрәк. Сыерыбыз бар ие, шул сыер сөтен эчеп әле. Әнә шулай итеп үстердек инде. Ашарга ипи булмады. Башта әниләрне ашаттылар инде. Бусы җиңү көненә. Аннары балаларны җыеп, мәктәптән балаларны менеп, унигә, унигә шулай иттереп аш пешереп ашаттылар. Менә шунысы инде җиңү көненә кайтмады, әти калды шул көе. Кайда үлгәнен дә белмибез, кайда хезмәт иткәнен дә белмибез.